ир-ат эшли, гаиләне тәэмин итәргә тиешле. Хатын-кыз баланы тәрбияли. Баланы тәрбияләү иң олы авыр хезмәт. Чөнки ул бала кеше була. Нинди кеше тәрбияләнә? Шуңа күрә аналарның кадере шул хәтле олы. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмгә килеп сораган вакытында, я Расулаллах, мин кемне олылыйм беренче дигәндә, ул әйткән, әтиемнеме яки әниемнеме? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтә, әниеңне. Аннары кемне? Әниеңне. Аннан соң кемне? Әниеңне. Аннан соң кемне? Әтиеңне. Менә бу күрсәтә, әниләрнең ни кадәр хөрмәте олы икәнлекне. Тикмәгә генә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм хатын-кызларның дәрәҗәсен үзенең хадис шәрифе белән инде әйтмәгән. Әл-җәннәту тахта aqdamil ummahat. Җәннәт аналарның табан астында. Аналар ул безнең әниләребез, әбиләребез, ул безнең хатыннарыбыз, ул безнең кызларыбыз, ул безнең оныкларыбыз. Һәм менә бу тормыш агымында ир кешенең таянычы. Кадер хөрмәт була. Шул вакытта гаиләдә бәхет, шатлык була. Сөенеч була.